Әни тотып қарады да башымны минем. Авырыйсың улым, ятыптыр, диде. Врач келді, дару бирде, тірілер диде. 2-3 күннен дөп-дөп басып егерер диде. Әни минем янымда гел саклап утырды. Жылыткыч куйды муенга, дару йоттырды. Кура җиләк кагы белән шәйләр эшерде. Тәмле-тәмле пәрәмәчләр, ашлар пешерде. Мин терелдем. Бер җиремдә авыртмы инде. Әни генә элеккечә көйләми мине. Тукта әле дим. Ширлим диеп, хәйләләп карыйм. Тагын иркәләним әле. Тагын сыйланыйм. Бер көнгәчә кулын куйды әни башыма. Күзгә карап, озак кына торды каршымда. Ай-хай, улым, юккан сиңа ширнең бик зуры. Врач чакыртып тормабыз инде бу юлы. Урыныңны җый, юын, киен, ашап ал элек. Ялганлап туру килешми. Син бит зур егет.